Bizning гаиләдә бер кайчан да җыр тынмады. Дәвәти тәфсирләрен бик матур иттереп җырлый иде. Ул чакта әни әйтәдер инде соңыннан, мин тәфсирләрне Казан консерваториясына кергәч, җырлап күрсәткәч, әни әйтәдер, кызым, син сүзләрен дөрес җырламыйсың. Дәвәти менә шулай иттереп җырлый иде дип. Чөнки тәфсирләрнең шигыре соңрак кергән дип уйлыйм мин, шушы халык киенә. Безнең дәвәти шулай тәфсирләрне бик матур җырлый иде. Аның тавышы минем һаман да колакта, әмма ләкин сүзләре истә калмаган.